кеше табиғаты белән ялғышшан. Мөмин кеше хаталанса, ялғышса, аңа тәубә истихфар итергә ашығырға керәк. Дөреслектә Аллаһ аның кылы тәубә иткәнгә сөенә. Хәдистә килә, берегез шулдә бір үзе калып, югалткан диясен табып сөенгәнгә караганда, Аллаһ шынлықта үзенең кылы тәубә иткәнгә күбрәк сөенә. Бигрәк тә мөмин кешегә үз үзе белән калганда эшләнә торган гынахлардан сак булырга кирәк. Чөнки Аллаһ субханаху ва тааля Куръанда аннан уялмыйча үз үзе генә калганда гынах кыла торган бәндәләре турында әйтә. Алар кешеләрдән уялалар, әмма Аллаһтан уялмыйлар. Ә ул Аллаһ. Алар ул риза булмаган эшне ниятләп йөргәндә алар белән һәм Аллах аларның барша гамәлләрен белеп торучы. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне кисәтеп әйтә: "Қиямат көнне минем үммәтемнән һич шиксез булыр шундый кешеләр. Аларның хәйрлек гамәлләре ак ди һәм таулары хәтле булыр. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля аларның гамәлләрен ирип җибәрелгән тузанга әйләндерер." Сәубән радийаллаһу анһу «Йә Аллахның илшесе, безгә аларны сыйфатлап бер, кемнәр ул кешеләр, biz дә белмичә алар шикелле була күрмик». Һәм әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям: "Алар сезнең кардәшләрегез бер каннан, сезнең кебек тиннәрен намазга торалар, әмма Аллаһның харамнары белән бер үзләре генә калсалар, харамга керәләр." бер үзен генә калганда эшләнә торган гынахлардан ошбу юллар белән котылырга була. Беренчесе Аллаһка сыйынып, басын кылы итеп, аннан гынахларны миннән ярак кыл диеп ялварып сорау. Икенчесе үз үзен белән карашу. Вес-весәләргә каршы Аллаһ яраткан амәлләрне эшләргә кирешу. Өченчесе булдыра алганча үз үзен белән калудан саклану. Дөртенчесе Хайрлы кешеләр белән бергә булу. 5-нчесе. Аллаһ сине күреп тора икәнен күңел аша үткәру. 6-нчесе. Син ихтирам, зурлы торган кеше. Синең гынах эшләүеңне күрүен күз алдына китереп, Аллаһ үзенең бәндәләренә караганда аялларга лаиклырак икәнен күңелгә китерү. Хәдистә килә, үзеңнең әһелиңнән булган кешедән уялган сыман Аллаһтан уял. 7-нчесе. Гынахны эшләгәндә үлеп китсәм, Аллаһ каршына ничек итеп басармын дип искә алу. 8-нчесе. Аллаһның үзенең тақвалы кыллары һәм гынахлы бәндәләре өчен нәрсә әзерләгәнен искә төшерү. Яхшы әйткән берәү. Мәңгелеккә киткәш була, қиямәттә шын ялгызлык, әмәлләрнең китап тулы, күпме гынах, күпме явызлык, мәңгелеккә күшкәнчегә кадәр синең гынахларың языла, Роббың сине күреп тора, калдым бер үзем дип уйлама. Хәм санама бу бизгелдә Аллаһ гафил диеп, синең Роббың биек, хәм ул белә ашыкны да, яшерынны да.